Хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлназ Шәйхи. Бүген бездә кунакта Кострома өлкәсе мөфтие Ришат хәзрәт Сәйдәшев. Хайырлы көн, хәзрәт. Хайырлы көн, Гөлназ апа. Менә ничек хәлләрегез, ничек яшәп ятасыз сез? Менә безнең яңа гына милли шура рәисе Кострома өлкәсендә булып, анда татарларыбыз, милләттәшләребез һәм шул төбәктәге татарлар белән очрашты. Менә бүгенге көндә күпме татар бар Кострома өлкәсендә? Кострома өлкәсендә 2000-дән артык татарлар яши. Без инде больше инде мәчеткә тартмакчыбыз татарларны, шуның өчен инде бөтен мероприятиялар безнең татарский автономияны без мәчеткә привязали. И бөтен эшләрне бергә алып барабыз. Ансы бик әйбәт. Сезнең бит әлеге мәчетегездә мемориаль мәчет дип атала. Нишләп шулай ул? Мемориаль инде ул бит инде аның стройкасы зак барды, күп фикерләр булды. Соңында инде килдек, что самый яхшысы икенче дөнья сугышында вафат иткән безнең бабайларыбыз, әбиләребез исеменә бер история булсын дип, тарих булсын дип, шуның өчен мемориальный мәчет дип исем кушылды. Мәчетегез зурмы? Мәчетебез, альхамдулилля, зур, 3 этажлы мәчетебез бар. Вот шунда инде 500-дән артык кеше йөри җума намазларына, ланнар укый, 70-кә якын лан килә, суббота-воскресенье дәресләрен алалар. Шулай көтнәстә. Татар телен укытабыз тоже мәчеттә. Ришат хәзрәт, сез бит инде Омскида туып үскән татар баласы. Әнигез тамырлары белән Чуашстанның Шыгырдан авылыннан. Сез ничек Костромага килеп чыктыгыз? Костромага шулай инде Аллаһ Тәгалә йөрәтә. Баштан бит инде мин укып бетергәч Чувашида 2 ел идем, Чабаксарда. Соңрак 1 ел Мәскәүдә идем. Мәскәүдән соң инде киттем Читага. Анда 5 ел мөфти булып, андагы бер хезмәтләребезне күрсәтеп, соңра вот безнең Шейхул Ислам Равилхат Гайнуддин направлениесе белән Костромага безне күчерделәр. Вот 5нче ел анда хезмәттәбез. Менә татарлар чаралар оештыралармы, катнашалармы, бармалар, менә күренәме күзгә сезнең? Татарлар бар, но активлары бик әз. Шуның өчен инде без при мечети татар теле школын ясадык. Шунда татарлар килеп, безнең татар теле укытырган Ариф хататыбыз, ул минем беренче урынбасарым. Аның өчен файдасы бар, ул татар теле бирә, бердә вагазлар сөйләп, шулай татарлар мәчеткә йөрергә тотындылар, җума намазларына, 5 намаз вакытын укытырга тотындылар. Шуның да файдасын күрдек. Өлкәннәр дә килә, балалар да килә инде. Балалар да килә, да, вот безнең Ринат әфәнди бар, ул бөтен гаиләсен китереп, бөтен гаиләсе белән татар теле укырга килде. Карим гелдә мәчеткә килә, 5 вакыт намазына килә, җума намазларына йөри. Шул әкрен-әкрен тартылалар инде. Тартыла да, элекке мәҗлесләргә йөри идек, карыйсың, 1-2 кеше бар кем намазга йөри, калганнары юк. Хәзер киләсең, наоборот, 2 кеше, 1 кеше кем йөрми, калганнары бөтен сирия тотындылар. Без инде основной безнең площадка татарлардан чакырырга бу мәҗлесләр, шул мәҗлесләрдә инде вагаз сөйләп, шулай чакырып, сөйләп, файдасын шунда да күрәбез. Менә инде без һәр вакытта да дөньяда килү бар, китү бар, шулай бит инде бала туа, соңгы юл озатабыз. Менә андый вакытта менә исемнәр кушу балага, соңгы юл озатканда мөрәҗәгать итәләрме татарлар? Татарлар альхамдулилля киләләр. Безнең бит инде башка милләтләр мәчеткә китерәләр ланнарын, исем кушырга татарларныкы. Шу милли безнең калган гыриф-гадәтләр үя чакырып, мәҗлесләр ясап, шу калды бездә альхамдулилля. Шулай йөрибез, йөртергә дә йөрибез, исем кушырга. Менә соңгы юл озатканда мәйеткә җирләгәндә аерым татар зияраты бармы? Бар, бик каты иске зиратыбыз бар. Ул инде Хижри белән 1151 ел салынган шундай зиратыбыз бар. Шунда в основном инде безнең татарлар, шунда да мемориальный безнең доска бар, памятник бар. Аны вот киләсе елга, бу елга расширятмәкәлибез, чөнки табыла архивларны күтәрдек. Шу 25 ел бит була ул инде савашның победасына. Шунга без тоже готовим архивный документлар күтәреп, вот хотим расширить шу досканы без. Менә хөкүмәт тарафыннан сезгә мөнәсәбәт ничек? Татарларга турында сүз бара инде бу чиракта. Татарлар бит инде бөтен йөрдә татарларны яраталар. Каршы главный килмиләр. Шусы синең мәмләсе, наверное, дин әһеле булып, шуны күп күрдем, главный каршы килмәсеннәр. Әлбәттә. Булышлары анакая түгел, инде бер чиновник әйткән иде миңа, Ришат Рашидович, самая большая от нас помощь, что мы вам не мешаем. Шуның өчен безгә каршы килмиләр, шусы җиткән. Теләгән эшегезне эшли аласыз инде. Альхамдулилля. Менә гаит бәйрәмнәре, Корбан гаите, Ураза гаите, менә андый чаралар зурлап үткәреләме өлкә күләмендә?
Үткәрелә, әлхамдулилля, милләтләрнең дә килүен дә күрәбез. 4 ел элек алсак, гаит намазына мәчеткә халык сыя иде. Хәзер бу последний елларда, 2 ел последний гаит намазга халык сыймый уже мәчеткә, хәтта мәчетебез зур. 1000-нән артык кеше сыя. Сез мәчеткә сыдыра алмыйсыз, урамда уже коверлар зәеп, урамда халык укырга тотынды гаит намазларын. Иршат хәзрәт, менә бу быелгы ел 2020 ел ул безнең өчен сынау елы дип әйтергә дә кирәк, чөнки халык саны җан исәп алуда булачак, Алла бирсә, октябрь ayında bir ay davamda итәчәк ул. Ничек уйлыйсыз, менә Костромада яшәүче милләттәшләребез үзләрен милләтең кем дип сораган вакытта татар дип язырачаклармы? Алла бирсә язачаклар. Без инде мероприятие үтте Костромада. Бик ул безнең өчен зур поддержка булды. Аның файдасы да милләтләр өчен, чөнки Татарстанда яшәгән халык берсәк аңламый аны. Башка өлкәдә яшәгәндә шундый Татарстан поддержка килгәндә бик каты шуны хөрмәт итеп, күңелгә бик каты ята ул. Шуның өчен ул мероприятиедә безнең Василий Габдулгадович сөйләде шуны. Килгәндә яздырыгыз, языгыз дип, и моның файдасы булыр. Алла бирсә. Инде менә әңгәмәбезне төгәлләп әйтергә, менә халкыбызга, милләттәшләребезгә, татарларыбызга әйтергә теләгән теләкләрегез нинди булар? Ilk буларак тарихыбызны унутмаска. Тарихыбызны өйрәнеп, тарихыбызны белеп, безнең алимларыбызны, безнең шигырь язучыларны белеп, шуның белән гурланып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен барыбызга. Иршат хәзрәт, менә шундый сорау булса, шәхси сорау инде, менә туган тел, татар теле ул ана сөте белән салына торган әйбер инде. Менә сездер Омскида туып үскән кеше, татарча сөйләшәсез. Менә Омскида татарча укансыз дип уйламыйм мин сезне. Татарча сөйләшергә кем өйрәтте? Үдә безнең строгый иде. Әтияне татар телендә сөйләштеләр. Шуның өчен без дә аларга карап, татар телендә генә үдә сөйләшәбез, әлхамдулилlah. Димәк, татар теле күңелгә әни сөте белән кергә тиеш. Дөрес, хак сүз. Амин, шулай булсын. Һәм безнең һәрбер татарыбыз да үз туган телендә сөйләшсен, аралашсын дигән теләктә бүгенгә очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Мин Гөлнар Шәйхи сезнең белән саубуллашам.